Qadrli yaratgan Tatarstanыбыз. Seni 100 yıllık юбилейң белән койнар котлыйбыз. Бу искиткеч бәйрәм туган якның язмышы белән кызыксынган бөтен кешеләрне дә берләштерә. Республика көне безгә искә төшереп тора. Безнең көчебез бердәмлектә. Бу бәйрәм көнендә республикада яшәүче барлык кешеләргә, туганнарыбызга, дусларыбызга саулык, сәламәтлек, иминлек һәм аяз күк йөзен телибез. Республиканың үсеше хакына булган эшләрдә барыбызга да зур уңышлар. Хөрмәтле якташларыбыз, без Ерак Ханты-Мансийский автономный округта яшәүче Советский шәһәрендә яшәп калучы татарлар, сердәшләр төркеменнән Ак Калфак исеменнән сезне койнар котлыйбыз. Ә бүләккә хәзер җыр. Çeşlerge